сөйінішлер бар. Күптән түгел Казанда Россиядағы татар теле укытучылары бәйгесендә беренче урын безнең Мәскәүдә яшәүче Альбина Валиева беренче урын алып килде Мәскәүгә. Альбина Валиева ул Мәскәүдә барыбыз да беләбез, татар телен укыта, төрле җирдә татар 1186 мәктәптә татар мәдәни үзәгендә һәм башка җирләрдә татар телен укыта. Шулай күптән түгел татар теле өйрәнүчеләр арасында, укучылар арасында халыкара татар теле олимпиадасында шулай Мәскәүдә яшәүче безнең кызыбыз Салиха Хузина шулай беренче урын алып кайтты. Һәм тагын бер сөенечебез, сез беләсез, ел сайын 26 апрельдә Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов Тукай исемендәге дәүләт премиясын тапшыра. Һәм премияны алган кешеләр арасында, 4 кеше арасында шулай ук Мәскәүдә яшәүче танылган сынчы безнең Замитов Кадим шулай ук премияга лаек булды. Анарга да бу премия тапшырылды. Тагын бер бәйрәм. Сезне барыгызны да Мәскәү мәдәни мөхтәрият исеменнән сәламлыйм. Сейчас уже трудно представить себе, что в Москве не было памятника Габдулле Тукая. Тем не менее, такое время было. Памятник Габдулле Тукаю был открыт 26 апреля 2011 года, в день 125-летия поэта. И сразу же после этого установилась традиция празднования дня рождения Габдуллы Тукая у этого памятника. Делегации из разных регионов России, в том числе и в первую очередь из Республики Татарстан, считают своим долгом прийти сюда, поклониться великому поэту и возложить цветы. Dünyada küp нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Dünyada küp нәрсә белдем, син туган тел аркылы.